إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muallim Sani negizinde Arap harflerin öğrenүүnü devam etебез. Biz alдағы дәрістә танышкан идек. Менә хәреф әле әйтегез әле иде. Менә шундай смайлик, ике күз, җырык авыз. Нәрсә булды әле ул? Бер т хәрефе. Шулай бит, йомшак т. Т. Бүген танышырбыз шул тны бер туган абыйсы белән. Ничен абыйсы? Т ябыграк, апасы ине симезрәк, тозарак, зуррак. Та. Монсы бит инде т иде шулай бит. Монсы та. Шуңа да тоза булганга күрә, таза ул. Тәсенә караганда тазарак, даруйрак. Та безнең башта инде менә булай итеп языла, уртада инде килә дә менә булай итеп, һәм ахырда да менә булай итеп инде. Бер нинди авырлыгы да юк. Шулай бит. Әмма укылганда укыла та, ты һәм ту. Та, ты, ту. Әйдәгез әле китапка карыйк, бер таныш хәреф чыкмас микән? Таныш сүз. Та, ты, ту, тал, тай, шат, бат, кат, фақат. Татар сүзе очрады бит, карагыз әле. Тәрҗемә дә әйтеп торасы юк. Фақат. Фақат. Үзүгә әйтеп тора. Фақат. Шулаймы? Фақат. Ватан. Тагын татар сүзе. Шулай тәрҗемә итеп тормасам да була. Ватан. Талабу. Талабиту инде монсы татар сүзе шулай бит. Талабу. Талаб. Требование. Тарафу. Тухру. Тухру чисталык шулай бит. Тәһарәт дигән нидән алган? Тухру. Чисталык. Чистарту. Тухр. Чиста. Тифлу. Бала. Натару. Яңгыр. Натлабу. Насқату. Маутину. Нарбиту. Истабара. Ястабиру. Истаутана. Ястаутину. Һәм икенче битне ачсак, анда бар әле охшаш хәрефләр. Тарафу. Тарафу. Мустатиру. Мустатиру. Сабту. Сабту. Әйдәгез хәйнде күп тапкырлар кабатлап укып китәбез. Татиту. Тал. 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 Тай. Тай. Ябу ноктасы шулай бит. Тай. Шат. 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 Бат. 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 Qat. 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 Faqat. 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 Watanu. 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 Talabu. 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 Tarafu. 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 Tuhru. Хәдистә килә шулай бит, чисталык, тухру, шатрул иман. Шулай бит. Ягъни чисталык иманның яртысы ди. Безнең чиста булу, чистоплотный булу, бу инде шулай иманның бер билгесе. Тифлу, бала, ребенок, тифлу. Тифлу. Натару, яңгыр, куеп каты итеп яңгыр яу, натару, натар. Натлабу, Labu, natlabu. Masqatu, masqatu, masqatu. Nautinu, nautinu, nautinu. Narbitu, narbitu, narbitu. Istabara, istabara, istabara. Yastabiru, yastabiru. Istawtana,
istawtana, istawtana, yastawtinu, yastawtinu, yastawtinu. Hozir ne ishlaymiz? Bizning bittali ikkinchi yoqda bor, unutganman. O'xshash harflarni o'qiray kerak. Tarafu, tarafu, mustatiru, mustatiru, sabtu, sabtu. Hozir ne ishlaymiz? Odatdagicha daftarni olamiz. Ham endi to harfin, to bir yo'l, ti ikkinchi yo'l, tu uchinchi yo'l, to'rtinchi yo'l. Tolni yozib chiqamiz. Tol, toy, toy. Bunlar shalt, belt, qot, faqatni bir yo'l yozasan, vatanni bir yo'l yozasan. Ham shu to harfin ko'p taqdirlar endi o'qiysan. Shu marg'anchi, yugurib o'qancha, ko'pitib o'qiysan. Aldag'larında qaboqlarga unutmayq. Subhanakallah bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk.